Алдагы кытлау хатыбыз Ерак Мәскәү шәһәренә оча. Бүген үзенең матур 30 яшьлек юбилейлы туган көнен Татар Сайман авылында туып үскән якташыбыз Эльфия Рахматуллина каршылый. Аны тантаналы гомер бәйрәме белән ихластан әнисе Алия, энесе Азат, тормыш иптәше Тимур, кызы Руфина һәм улы Ришат кытлылар. Минем тормышымны матурлап, гаиләмезгә ямь истәп, яраткан балам җәй фасылының башында дөньяга туды. Мин гомер буе аның турында Алладан бирелгән олы бүләк дидем. Ул үскәндә дә бик сабыр, бик тыйнак, бик эшчән булып үсте. Гомере буе аңа эшләгәнең кешегә булса, өйрәнгәнең үзеңә дия идек. Шушылай булып чыкты да. Ул уңган куллы хуҗабикә, гаиләсен бәхетле итә алган сабыр хатын, алтындай киявебез Тимур белән бер авыздан бар авырлыкларны җиңеп чыгып, бик күркәм гомер итәләр. Күз карасыдай ике балаларын уртак, элфәт мәхәббәт тулы гаиләдә тәрбиялиләр. Балам башлап Кузнецк шәһәрендә стоматологка укып, кулына дипломын алды. Аннары үз гаиләсен булдырып, кышлар очып киткәндәй, гаилә корып Мәскәүгә күченеп китте. Еракларда булса да күңеле белән ул минем янымда. Гел кайгыртып, көн сайын шалтыратып, хәл белешеп яши. Ә инде кыш көне мин алар янәшәсендә булам. Алар минем олы ышанычым да, терәгем дә Аллага шөкер. Миңа кылган яхшылыкларын әйтеп тә санап та бетергесез. Меңләтә Худайдан әҗер-саваплар үзенә изгелек булып әйләнеп кайтсын иде. Кешелеклелегең, юмартлыгың, күңелеңә күрә көнеңне дә бер Аллам үзе бирсен. Якын кешебезнең туган көне, барыбыз өчен бәйрәм. Чәчәкләр белән бер рәттән китердек теләк бәйләм. Шишмәдәй шыңлый тавышы, карашы кояш төсле. Үзе нечкә күңелле хатын, тик кырыш заман көчле. Гомердә дә авыр диеп, уфтана белми балам. Кай вакытта, я бер Аллам, үзең сакла дип калам. Хаклап яши ана хакын, кадерләрен кызыбыз. Аңа ихлас күңелләрдән олы шатлык юллыйбыз. Синнән дә юк кадерлерәк, ягымлырак кешебез. Олы бәхеткә төренеп, яшәвеңне телибез. Кадерле Эльфия, бары сезнең хөрмәткә тапшыруыбызда матур җыр яңгырый. Юбилейлы туган көнегез котлы булсын, бәхетле булыгыз. Кояшка тең булсын синең гомер, җан күңел